Сәлем достар! Яңа елның беренче атнасы үтеп тә китте. Экраннарда кабат мин Ранин Нуриев, демәк MTV каналында музыкаль биеклек хит-парады вакыты. Бүгенге тапшыруыбызның темасы гаджетларга бәйле. Хит-парадыбыз резидентларына планшетта эшләү җайлыракмы, әллә алар телефонны кулайрак күрәме? Бәлки алар ноутбукны уңайлырак дип саныйдыр. Сораулар күп, хәзер җавапларын да табарбыз. Шулай итеп, башлыйбыз. Хит-парадыбызның бер резиденты белән дә саубулашасы килми, тик музыкаль биеклекнең кагыйдәләре шундый. Атна саен бер резидентыбыз хит-парадтан төшеп кала. Бүген без Артур Марат дуэтының клибын музыкаль биеклек хит-парадында соңгы тапкыр карыйбыз. Әгәр мине зәбзәңгәр күккә кара, син яшәгән якка таба аккошылар очып бара. Тик әйтәле мәхәббәттә аккошыларга тиңемебез, тиң икәнбез аккош булсын, безнең шартлы билгебез. Талантлы яшь җырчы Лия Шамсина безнең хит-парадыбызда еш кунак. Бүгенге премьерада аннан. Янам мин җырына төшерелгән яшьләрчә клипны сезгә дә тәкъдим итәм. Тавышын ерек, назылы миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Кайымда, теләктә, сөюемне югалтмамын, саклармын мин йөрәктә. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин, сине уйлап янам. Янам мин, сине
9-нчы орында бер туган Ганиуллинлар квинтеты. Гаджетларга килгәндә апалы сеңелле Ганиуллинлар күбрәк телефон кулланалар. Башка кызлар кебек Instagram, ВКонтакте, Facebook дип тилмермиләр алар. Кирәксә кирәкмәсә фотога төшереп йөри торган гадәтебез юк дип уртаклашты Рәфинә. Рәфинә шулай дисә дә сеңелләре Аиша Instagram битләрендә провокацион фотоларны куярга куркмый. Шундый урында фотолар темасына нокта куеп, сөйкемле, сәләтле кызларның җырын бергәләп тыңлыйбыз. Хәлләремнең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Тугандык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлары матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Гөлназ Батталова яшерми, аның бар тормышы телефонда. Кайда гына бармасын фотога төшергә, үзен генә түгел башкаларны да фотога төшергә ярата икән ул. Гөлназның күптәннән гади компьютер артында утырганы юк. Әллә нигә бер ноутбукны кушып алырга мөмкинмен. Булай бар эшне дә телефон аша башкарам дип уртаклашты талантлы җырчыбыз. Хәзер Гөлназның җырын бергәләп тыңлабыз.
ишекне басарма, belki esse yakınlardan Jeli parday kuke ışarma, sanalarga to'la dünya Uz maqsadingga sen to'g'ri qol, olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib borar, yolg'onlar ota bor izlarni yoldirda, meros bo'lib qolgan ota boboday bolam borisi yo'ldan bezaklaymiz onga. Yazılsaf jir bular dawa, jil bilan mahabbat taralar, suv yoqqan tufraq ham havo, har vaqt yanasha bular, mo'jizaga to'la dunyo, umidimni ura xiyolga, olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib borar, yolg'onlar ota bor izlarni yoldirda, meros bo'lib qolgan ota boboday bolam borisi yo'ldan bezaklaymiz onga topa. Ikkilangan chaqda borib borar, yolg'onlar ota bor izlarni yoldirda, meros bo'lib qolgan ota boboday bolam borisi yo'ldan bezaklaymiz onga. Mo'jizaga to'la dunyo, umidimni ura xiyolga, olda yo'l og'ir bo'lsa da boshqa narsalarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib borar, yolg'onlar ota bor izlarni yoldirda, meros bo'lib qolgan ota boboday bolam borisi yo'ldan bezaklaymiz onga. Әнвәр Нургалиевның еш куллана торган гаджеты телефон, ләкин ул аңа селфилар ясап, уйнап утырыр өчен түгел. Телефонны җырчы күбрәк сөйләшер өчен куллана. Кәрәзле телефон аның өчен бар проблемаларны хәл итү чарасы икән. Шулай да Әнвәр телефонны яратып бетерми, бик кирәкле вакытта сүнәргә мөмкин. Шуңа күрә Әнвәр Нургалиевның зур хыялы зарядкасы утырмый торган телефоннар булдыру. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, yürek komanda seni yarata. Bilmem kim bilen ömür
deseng Ükenesindir Ул бит мин түгел Миндә гөл сине Сагынам шулай Икенче ярым Сиңа тиң түгел Икенче ярым Сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер Ул бит мин түгел Икенче ярым Сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер Ул бит мин түгел Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм Тыңлыйсың микән Уйламый калган бер көнем дә юк Соң дисең микән Уйламый калган бер көнем дә юк Соң дисең микән Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм Тыңлыйсың микән Уйламый калган бер көнем дә юк Соң дисең микән Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм Тыңлыйсың микән Уйламый калган бер көнем дә юк Соң дисең микән Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм Тыңлыйсың микән Соң дисең микән Хит парадыбызның 6-нчы урынында Мәликә. Кино тапшырулар караганда җырчы ноутбук яки планшет куллана. Ә социаль челтәрләрдә ул телефон аша гына утыра икән. Мәликә фикеренчә, һәр гаджетның үз урыны бар. Шуңа күрә телефонны ул күбрәк аралашыр өчен генә куллана. Яратуың бар канатлар бирде Сихри көчләр табып Ышаман Йөрәгемнән чыккан атлар белән Яктым тәүгә сөю Ушаган Тик яратуың диңгез дулкынындай Ушагымнан очкан ялкыннардай Ул күтәрелә җаным түренә Һәм яңа җырым туа күңелдән Тик яратуың диңгез дулкынындай Ушагымнан очкан ялкыннардай Ул күтәрелә җаным түренә Һәм яңа җырым туа күңелдән Яратуың матур җырың булыр Бар дөньяга шаулый тарала Ушагымда янам төннәр буе Ирекләнеп тора
Тик яратуың деңіз дулкынындай, Ошағымнан ұшқан ялқындардай, Ул күтәрелә җаным түреннән, Һәм яңа җылы туар күңелдән. Тик яратуың деңіз дулкынындай, Ошағымнан ұшқан ялқындардай, Ул күтәрелә җаным түреннән, Һәм яңа җылы туар күңелдән. Гөлләр булып ятар идем, юлларыңа төшәлеп, күзләреңә бер карасам, кала җаным бушанып. Сөйдем сине, син дә мине, сөяреңә ышанып. Әлдә сөям, әлдә сөям, әлдә сөям шашынып. Кешерем сине, җаным. Тик яратуың деңіз дулкынындай, Ошағымнан ұшқан ялкындардай, Ул күтәрелә җаным түреннән, Һәм яңа җылы туар күңелдән. Тик яратуың деңіз дулкынындай, Ошағымнан ұшқан ялкындардай, Ул күтәрелә җаным түреннән, Һәм яңа җылы туар күңелдән. Тик яратуың деңіз дулкынындай, Ошағымнан ұшқан ялкындардай, Ул күтәрелә җаным түреннән, Һәм яңа җылы туар күңелдән. Хит-парадыбызның 5-нче урында булучы Ришат Фазли Әхмәтов телефонга бәйле булуын яшерми. Элек ничек яшәгәннәрдер. Телефоным булмаса, кулсыз кебек булам дип сөйләде җырчы. Аның фикеренчә, тиздән компьютерлар бөтенләй кирәкми башлаячак. Чөнки барысында заманча смартфоннарда эшләп була дип сөйләде Ришат Фазли Әхмәтов. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә ак сирин. Ак шымырта ак сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак шымырта ак сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Урамнарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Ак шымырта ак сирин, мин һаман сине эзлим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак шымырта ак сирин, мин һаман сине эзлим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак чәчәкләр кулымда, торам синең юлыңда. Ниләр
kimler iken uyuğda, kimler iken kuyununda. Akşamırtta vakı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşamırtta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Akşamırtta vakı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşamırtta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Akşamırtta yak siringe, min gaşık bulup yerim. Min gaşık bulup yerim. Min gaşık bulup yerim. Firdus Simayev telefondan başka bütün gadgetlar bilen kullanmay. Jırşının 2 telefonu var. Hem alar yardımında ol bütün işlerini de halit alan. Kerek bolsa xat jiberem, kerek bolsa jır sözleri yazam dep ortaklaştı Firdus Simayev. Gadigine tügel, minim sigen yarım Eytirsin ile, şeşek beyleme Aklık saflık şeşken, şuşu şeşek bilen Yazmışımı berge beyledim Gün elimde barı, şişme ağışları Onun gına, mağlı tavışı Girek tügel mina, başka güzellerde Girek tügel, şitiler yazmışı Şişelmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Sigen yarın bilen jirde yaşarken Belki düze taşıp tırganına Yakşıdan da yakşı tabılır dittağı Yanına hisler ezli başılamam Birge beylep kuygan yazmış diyinlerin Bir koyşanda sütüp taşılamam Rehmet yazmışıma seni tapkanıma Yüreğimden çığa jırgına Senin iseminle jırga kuşam indi Kayta kayta yaşlık yazıma Şişilmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Sigen yarın bilen jirde yaşarken Belki düze taşıp tırganına Şişilmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Sigen yarın bilen jirde yaşarken Belki düze taşıp tırganına Gadigine tügel, minim sigen yarım Eytirsen bile şeşek beyleme Aklık saflık şişken, şuşu şeşek bilen Yazmışımla birge beyledim
Гүлназ Султанова үзен гаджетларга бәйле түгел дип саный. Дус туганнары янәшәдә булганда ул сәгатьләр буе телефонга игътибар бирмәскә мөмкин икән. Instagram, ВКонтактеда яраткан тамашачылары өчен үзе турында яңалыкларны җиткереп барыр өчен Гүлназ кулына телефонын ала. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda tanılğan yaş җырчы Гүлназ Султанова. Һәм инде бик күп радио dinləyicilərini кызыксындырган сорау Гүлназ сагыну җырының тулы тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннән көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Йолдызларга үрелсә дә буем, тамырларым җиргә бәйләнгән, чишмәләрнең серле челтерәве, мин җырлыйсы җырга әйләнгән, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Туган өем ничек рәхәт миңа, барлыгыңны гына белсәм дә, сиңа кайткач мин гап-гади балам, кем булсам да кая йөрсәм дә, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам һаманда. Лилия Гыймаддинова музыкаль бейеклек тапшыруының икенче баскычында. Җырчы компьютер белән дә куллана. Улының планшетін да кирәк вакытта алып тора. Телефон аша социаль челтәрләрдә дә утыра. Хуласына нәрсә туры килә, шунда эшлим дип сөйләде Лилия Гыймаддинова.
Yılmayıp dağlar ata Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Para kışlar bizge din Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Parlı bul ikisinde min Yaratkanda can atkanda Aşkını hıptıra yürek Aşkın uşan yaş yürekке Tittiğine güne girek Yaratkanda can atkanda Көңілләр шәшәк ата Кызарып кояш батада Yılmayıp dağlar ata Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Para kışlar bizge din Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Parlı bul ikisinde min Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Para kışlar bizge din Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Parlı bul ikisinde min Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Para kışlar bizge din Yaratkanda Dünyama tür yaratkanda Dünya king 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 Parlı bul ikisinde min Һәм ниһаят дуслар, тапшыруыбызның беренче баскычына да килеп җиттек. Беренче урында Зәйнәп Фәрхетдинова. Легендар җырчыбыз берничә ел элек үзенең Instagram, ВКонтактеда шәхси төркемнәре булыр дип башына да китермәгән. Ләкин тамашачысы белән һәр даим аралашып торыр өчен Зәйнәп ханым бүгенге көндә социаль челтәрләрдә актив эш алып бара. Ә монда аңа кәрәзле телефоны булыша. Шулай итеп, дуслар, каршы алыгыз. Беренче урын иясе сезнең экраннарда. Гаиләемне байлык белән түгел Ул бәхетле кырылса сөюдән Максат бердән булып торса әгәр Бер-береңне бәхетле итүдән Шунда гына таңнар бергә атар Күзләр күзне назлар килер язлар Язмыш бергә юллар юлга ятар Куллар кулда һәр чак булырлар
Ярлар дин пар булсын бүрүк Жанны жанға бірге қушарлық Қанатларына қойып Дүнияға мен бірге ұшарлық Шындағына таңнар бірге атар Көзілер көзінен азылар, тилер yazılar Yazmış бірге yollar, yolға ятар Құллар құлыда қаршақ боларлар Sünmez, мәңгі кетмәс әлі Бәхетке сәң шайқап түкмәсәң Құдай берген мәхәббәтіңі сақлап Шет ятларға тізім шүкмәсәң Шундағына таңнар бірге атар Көзілер көзінен азылар, келер yazılar Yazmış бірге yollar, yolға ятар Құллар құлыда қаршақ боларлар Шундағына таңнар бірге атар Көзілер көзінен азылар, тилер yazılar Yazmış бірге yollar, yolға ятар Құллар құлыда қаршақ боларлар Yazmış бірге yollar, yolға ятар Құллар құлыда қаршақ боларлар Құллар құлыда қаршақ боларлар Бүгінгі әміне шулар, достар. Әгер да тапшыруыбызны қабаттан қарысығыз келсе, яки башқа хит парадыбызны қарарға жетішмәгәнсіз екен, TMTV каналының рәсми сайтына рәхим етегіз. Берді біздің барлық шығарылышларыбыз да топланған. Тағын бір атнадан көрішірбіз деп, мен Ранил Нуриев сізнің білән сау булашам. Пока.